Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamber bularak elbette birinci şirlarda ol bik ağırlık kişirdi. Аңа карата hatta Mekke şehri ahilleri, Kurayşlar boykot ilan ettiler. Yani сәүдә etmediler, аларга ризык бирмәделәр, аларны Мәккәнең читенә куып чыгардылар һәм алар мохтаҗлыкта яшәргә мәҗбүр булды. Ләкин соңгы елларында Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәлләмгә Аллаһ Тәгалә уңыш бирде. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәлләмнең артыннан иярүчеләре күбәйде, бай-бай сахабалар бар иде. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәлләмгә бик күп күчтәнәчләр, бүләкләр китерделәр, бик күп ризыклар китерделәр. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәлләм гаделлеге белән, тугрылыгы белән, иминлеге белән башкалардан бик нык аерылып торды. Һәм аңа китергән һәрбер ризык булсын, күчтәнәч булсын, аның инде иясе билгеле иде. Ул аны һәр вакыт бүлә иде. Һәм берсен кемгәдер бирегез, берсен моңа бирегез, берсен моңа бирегез дип Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәлләм тарата иде. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәлләм Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәсенә ышанды. Биргән ризык ул сиңа әйләнеп кайта, ул сиңа артыгы белән әйләнеп кайта. Син Аллаһ юлында берне сарыф итсәң, Аллаһ Тәгалә сиңа уны белән арттырып кайта. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәлләм күбрәк бирүчеләрдән булды һәм әйтте: "Бирүче кул алучы кулга караганда күпкә хәерлерәк" диде. Бер вакыт Айша радиллаһу анха белән булган хәл. Айша радиллаһу анха сарык суйдырып, шушы сарыкны инде фәкыйрьләргә өләште. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәлләм сорады: "Әй Айша, нәрсә калдырдың син шушы сарыктан? Нәрсә калдырдың син шушы бәрәннән?" дигәч, Айша радиллаһу анха әйтте: "Бер калак сөяген генә калдырдым, я Аллаһның илчесе, бер калак сөяге генә үземдә калды" дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәлләм шушы сарыкның калак сөягеннән кала башкасы бөтенесе синдә калды диде. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәлләм биргән һәм чыгарган малның бәрәкәте турында да искә алды. Ягъни кай вакыт без нәрсәнедер саранланабыз, комсызланабыз, үзебездә калдырабыз, аның Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен бирми. Кай вакыт без Аллаһ юлында сарыф итәбез, садака чыгарабыз, закатларыбызны түлибез һәм Аллаһ Тәгалә аның бәрәкәтен безгә әлбәттә ки арттырып бирә. Менә шушы очракта без әлбәттә бәрәкәтнең тәмен татыйбыз. Чөнки бәрәкәт дигән нәрсә ул шушы булган мал байлыгының куанышы, аның иминлеге, аның нигъмәтен, аның ләззәтен тату. Кай вакыт кулыңда әз генә байлыгың булып та, аның бәрәкәте булса, аның куанышы күбрәк. Кай вакыт кулыңда әллә никадәр зур байлыклар була, ләкин аның бәрәкәте һәм куанышы булмаса, ул байлыктан бернинди дә нигъмәт, бернинди дә инде бәрәкәт юк. Һәм җәмәгать, белегез, Аллаһ Тәгалә юлында үзләренең байлыклары белән бүлешүчеләр әлбәттә Аллаһ Тәгаләнең сөекле бәндәләре. Һәм безгә дә Аллаһ Тәгалә безгә биргән ниъмәтләрне, безгә биргән байлыкны башкалар белән бүлешергә насыйп булсын. Чөнки бу дөньяда социаль тигезлек һәм башкаларның хәлен белү, башкаларга ярдәм күрсәтә алу ул иң зур байлык. Шуңа күрә Раббыбыз Аллаһ Тәгалә һәрберебезне әлеге зур байлык белән баетса иде. Амин.